Ознакай районы ветераннары арасында Балкыш 8-нче Республика үзешчән башкаручылар фестиваленең сайлап алу туры гөрләп үтте. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев һәм районнар ветераннар советы рәисе Миләүшә Рәшитова бәйгедә катнашучыларга уңышлар теләп чараны ачып җибәрделәр. Ознакай бүгенге генә түгел, республика җөмһүрияте күңелендә шулай. Үзебезнең күрсәтте, үзебезнең барлыгыбызны тоеп, үзебезнең күңелебездә, йөрәгебездә булган хисләребезне әлбәттә халыкка җиткерергә тиешбез. Yollarında ilgi evlerinde tübeteyli bizden babakayla